Ровно 20 лет назад, 3 августа, в поселке Новоорск Оренбургской области в нашей семье появился долгожданный любимый комочек. Наша прекрасная дочь Азикаева Юлия Рамильевна. Пишут нам письмо ваши мама Марьям, папа Рамиль, братишка Ильнур, бабушки Айсылу и Алимя, дедушка Фарид. К их теплым пожеланиям с удовольствием присоединяются и все ваши близкие. Наша любимица росла смышленной, очень шустрой, прекрасной малышкой. Судьба распорядилась так, что до 2011 года она училась в Новоорской школе, а потом мы переехали в город Кузнецк. И здесь она продолжила учебу только на отличные оценки. Всегда была очень активной, участвовала во всех конкурсах и мероприятиях. Наша творческая звездочка параллельно ходила и на танцы. Будучи человеком широкой души и добрым сердцем, она всегда мечтала стать врачом. В 2019 году, окончив школу, воплотила свои желания в реальность. Поступила в Саранский медицинский университет на факультет «Лечебное дело». Мы верим, что она сможет преодолеть любые препятствия, ведь рядом с ней любящие ее родные и близкие. Доченька, для мамы этот праздник самый важный и замечательный, ведь я всегда буду помнить, как впервые взяла тебя на руки, как расцеловала твои маленькие ладошки. Для мамы дочка – это нежность и счастье. Спасибо тебе, дорогая, за то, что появилась в моей жизни. Мой яркий лучик солнышка, моя капелька росы, мое вдохновение и моя любовь. Поздравляю тебя с юбилеем. От всего сердца желаю быть самой счастливой на этой планете, любить и мечтать, улыбаться, радоваться и стремиться к своим желаниям. Доченька, пусть все у тебя получается так, как ты хочешь. Пусть моя любовь и вера в тебя помогает тебе преодолевать любые страхи. Пусть удача и везение помогают в исполнении любой твоей мечты. А я и наша поддержка всегда с тобой рядом. Я всегда тебе помогу, всегда тебя выслушаю и поддержу. Знай, я счастлива быть твоей мамой. Знай, что я сильно-сильно тебя люблю. Радость моя, будь здорова, красива, любима и очень счастлива. Балабыз кичкенәдән үк бик мәрхәмәтле, йомшак күңелле бала булып үсте. Ул безнең пәйгамбәрләргә генә хас булган олы сабырлык иясе. Тыйнак, кадерледән кадерле. Туганлык кадерен аңлап, кадерләп яши. Гел хәл белешеп, кунакка кайтып, хәленнән килгәнчә ярдәм итеп тора. Ул гомердә дә юк дип әйтми, киресенчә гел ярдәмгә ашыга. Яраткан кызыбыз, без сине ихлас күңелебездән бу бәхетле көнең, 20 яшь тулган көнең белән тәбрик итәбез. Син һәр вакыт яхшы күңелле, сабыр, кешелекле, олы җанлы, ягымлы балакаебыз. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Алдагы тормышың кайгы хәсрәтсез үтсен. Сәламәт бул, матур гомер ит. Һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып озак яшәсәң иде. Кадерлебез, сиңа аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Ярат һәм яратыл балакаебыз. Алтын алма кисәгебез, Юлиябыз шат бүген. Бәйрәм дигән матур хисләр биләгән аның күген. 20 ул күп түгел бит, бер туктап җырлап алу, яшь йөрәкне упкыннарга, рәхәткә төреп салу. Әкрен генә барысын да син булдырып киләсең, якыннарың, туганнарга бар җылыңны бирәсең. Я бер Аллам, якыныбыз бәхетле булып торсын, җылы оясын да инде бары шатлыктан кырсын. Аның уңыш дигәннәре кайчан да ташламасын, бәла-хаза, кайгы-хәсрәт ишекләр шакымасын. Сагышларга юлыкмыйча сөенечләр татысын, баш очында май кояшы һәр чаганың балкысын. Котлы булсын туган көнең, кабул ит җыр бүләккә. Матур җырларны салабыз өстәп сиңа теләккә. Кадерле Юлия Рамилевна, туган якларыгыздан искән җил сезне назлап алып, сөеп, кышып, теләкләр белән бергә матур җырда илтсен иде. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Һәр кемгә бирелгән төрле язмыш,
Бар гомердә икән Худайдан Бала дип җан атулар Шул кадерле икән ул кайдан Күкрәгемә кушып яратымчы Бәхетле бул балакаем кызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Күкрәгемә кушып яратымчы Бәхетле бул балакаем кызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Сиңа карап мин кыланамын Ак болыттай керсез күңелең Яманлыктан айыр яхшылыкны Изге булсын барыр юлың синең Күкрәгемә кушып яратымчы Бәхетле бул балакаем кызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Үтенәм сорыймын ялварам Балама бул язмыш мәрхәмәтле Язмыш юлларында адаштырып Йөрәккәен итмә җәрәхәтле Күкрәгемә кушып яратымчы Бәхетле бул балакаем кызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Күкрәгемә кушып яратымчы Бәхетле бул балакаем кызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Син минем сүнмәс өмет йолдызым Бәхетле бул кызым йолдызым